Дин әһелләре, татар зыялылары быел кабат Ульяновск өлкәсенә куладка укуларына җыелды. Бу юлы ул бераз моңсу да, кайгылы да иде. Куладка укулары шушы төбәктә гомер итеп, Иске Куладка районы башлыгы, меценат, татар жанлы, күп кенә милли чараларның башында торучы, әйдәп баручы Эдуард Ганиевның вафатына 40 көн булган көнгә туры килде. Чарага Саратов, Ульяновск, Самара өлкәләреннән, Казаннан кунаклар җыелды. Алар барысы да озак еллар дәвамында Эдуард Ганиев белән якыннан аралашкан, фикер алышкан кешеләр. Әнвар Эдуард кардәшебез. Шул җирдә дин кардәшләрем килеп, районыбызны җитәкләп, районыбызга алга тәреп, бик күп кенә изге эшләр эшләде. Ул да булса, мәчетләр торгызды, мәдрәсәләр торгызды. Районыбызга бер качан да булмаган Бүтән Россия сабан туен да оештырып үткәрде. Дин кардәш түгәрәк уеннарында башлап җибәреп, һәм дә шуларын да башкарып үтте. Аның кыска гына гомере безнең өчен кайгы хәсрәтле. Һәрбер кеше Аллаһ Тәгаләнең әмере буенча бу дөньядан качандыр китә. Ул да үзенең кыска гына гомерен үткәреп китеп тә барды. Ул татар халкына ярдәм итәргә тырышты. Ул халык өчен борчылды. Татар халкының дәрәҗәсен, белемен күтәрергә тырышты. Бирәктә менә үз районында, Иске Куладка районында да халыкның әхлагын, халыкның белемен күтәрергә тырышты. Һәм андый шәхесләр әлбәттә онытылмый. Бик күп ярдәмнәре тиде Эдуард Анваровичның Раббым. Ул дөньяда юлларны төзәттерде. Ниләр, квартирлар ясадан да 16 квартирлар ниләр үзенең ниеннән хәләл акчасыннан ясатты. Илаһи, ул квартирлары да бар. Bütün эшләрне дә алып барды, төгәл эшне алып барды. Bütün ярдәмчеләре дә шулай эшләделәр, тыңладылар. Бүген көндә минем әйтәсем килә, аның урыны уҗмакта булсын, Раббым. Безгә ярдәм иткән өчен күп кешеләргә ярдәм итте ул. Ятимнәргә, әбиләргә, балаларга һәр вакытта да bütün эшен алып барды ул. Илаһи, алда көннәрдә дә аның урыннары уҗмакта булсын. Безгә дә Аллаһ Тәгалә саулык бирсен, исәнлек бирсен, алда көннәрдә яшәргә Ходаем насыйп етсен. Эдуард Хаҗи турында әйткәндә, мин аны һәр вакыт сокланып, ак көнләшү белән карадым, чөнки аның эшләгән эшләрен без аны күп кенә әйтсәк тә әйтеп бетергесез. Бигрәк тә менә Иске Куладка авылында, районында булган хәзрәтләрне, кешеләрне, мөселманнарны җыеп, менә шулай укулар оештырып, Казаннарга алып барып, инде Болгар җирләренә алып барып, менә ул халыкның күзләрендә нур булганын, аларның исламга ничектер тартылганнарын күреп, менә шундый теге шок катырлык дияргә кирәк. Чөнки анарга халык караганда, күргәндә анарга ышаныч тудыралар иде. Әлбәттә, бездә киләчәктә шундый кешеләр булыр. Эдуард Хаҗи ул безнең татар халкында горурлык һәм истәлектә калыр. Инде аның дәвам итүчеләре күп булыр дип ышанасы килә. Урны җәннәттә булсын. Аллаһның рәхмәте белән без менә янә дә бүген Куладка җирлегендә. Бигрәк тә бүген инде безнең килүләребезнең сәбәбе ул да булса, әле күптән түгел генә бакыйга күчкән, шушы зур эшләрнең артында торган җитәкче, галим, академик Эдуард Әнвәр улы Ганиевның истәлегенен истә тотып, менә бүген 19-нчы Куладка укуларына җыелдык. Әлбәттә, бүгенге укуларның да аның төп темасы да булып тора, ул безнең татар зыялы иганәчеләренең бүгенгесе һәм киләчәге дигән исем астында уза. Әйтергә кирәк, әлегә хәтлек инде менә бу укулар аның катнашында узган булса, ул күп вакытта темаларны үзе сайлый иде, үзе безгә тәкъдим итәдер. Ул бигрәк тә безнең горыф-гадәтләребезгә бәйләнгән булса, шушындагы халыкның яшәешенә, шул ук вакытта ниндидер проблемалар мәхәлләләрдә килеп чыккан булса, шул мәхәлләләр белән бәйләп, андагы яшәешне күз алдында тотып, темаларны барлый торган иде. Инде менә аның шушы башлап җибәргән эшләрен хәерлесе белән дәвам итәргә, шушы җирлектә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен, тынычлыгын бирсен иде. Чөнки аның башлаган эшләрен дәвамлы итү өчен инде бу җирлек халыкка да һәм безгә дә Аллаһ Тәгалә шушлай итеп ярдәмен биреп дәвам итәргә насыйп әйләсә иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил
Kildik biz şunda uluk mecliske. Uluk meclisine diye betelemiz neden? Yanımızdan gitken dostumuzun hatimine kildik. Ana maktagan sözlerin işlerine kildik. Ana neydi işlegen işlerin işlerine kildik. Barımızdan bilgen kişiler, ana için gereğimiz yüzülgen kişiler, çin köngülden anbandık, yürüdük, yaşadık, türlü yerlerde bulduk anı bilen. Elhamdülillah Rabbil Alemin ul turabildi. Halktan da tutabildi. Her bir kişiye dilin tabaydı. Sözün tabaydı. Her bir kişide yuvatıp yivereydi. Şunda yakşı kişiydi ol. Şimdi da dünya tuttu biri de Saratu'da işlerde köbiydi. Anıda itti. Elhamdülillah Rabbil Alemin şu birikili bizde. Şunda oluk kişini oluk deyip etip anın oluktığını tağıbız görüp biz de diyorgan kalık bilen de zorluğun kiyani biz görüp gitemiz. Her töbekni şahslar bizi. Öz çıratında şahs töbekinin derecesini üstüre. Mene biz bugün jiyinimizde da şuşunday uluk şahslarımızdan bulgan Eduard Enveroğlu Hacı Ganiyev'nin şuşunday meclisine jiyildik. Mene bugün biz onu iske alırız. Anın turunda söylerimiz. Anın mene işlegen işlerine değer verilgende de biz anın işin devam etetirganlardan buluruz. Bu yılgı okullar bizim için üzünçelikli. Biz onu indi birinci tapkır Eduard Enveroğlu'dan başka uzdurabız. Bu okullarını ul başlagan idi. Biz onun bilen birgeleşip şuşa okullarını başladık. Çından da bu kişinin şenliği turunda, onun şahisi turunda bugün bir köp nokta sözler silep bulur idi. Çından da 2002 yılda men bütün Yatatar Kongressine kelgenden soň en birinci şügül ul bizning din ähilleri bilen özara münasebetlerini niçik tutarбыз degan soraw kelip bastı. Çünkü әле bütün Dünya Tatar Kongresi ol din ähillerine әлләни münasebeti yok idi. Bu soraw urunluydu çünkü her yerde, her tübekte din ähilleri uyuşmaları üzerine dini uyuşmalar ayında bizning Dünya Tatar Kongresi'nin milli uyuşmaları üzerine ayrım işler alıp baralar idi. Mine şu çırda bizning işçenligimiz din ähilleri bilen birge işçenligimiz başlandı. Hem şu işçenlikning başında Eduard Enveroğlu turdu desek ul dürüst bulur. Biz Eduard Enveroğlu bilen her vakit bir komandada bulup işledik. Bu işlerini niçiktir işine kirip üzerinden yerden mitügüne tügül, onun bütün bulgan problemalarını üstüne alırga ezdir turgan kişi olarak katnaşaydı. Mine Bulgarga jiyiluu bizning milletimizning toplanmalar, siz onu anlaytamazsınız. Bir de oturgan kişiler Bulgarda her yılını bulmasalar da köp tapkırlar bulgan kişiler deyip bilenmin. Çünkü Eduard Efendi alıp gelgen komanda her yılını şu Bulgarda katnaşıp, anda hatta şu kulak okuların kaysidir yılını Bulgar yerinde de uzdırdı. Mine şu eyberler bizni kişili idi. Biz birden halk bulup, birden millet bulup şu işlerde katnaşıp, elbette özümüzni, milletimizni saklauda, üstürüde özümüzün her birimiz katnaşıwını duyup yaşaybız. Eduard Efendi başlagan bu işlerini taşlamaska uylaybız, taşlarga jiyinmaybız. Şuna göre de bizning təqdimimiz de var. Eğer de biz kilesi yıldan bu okullarını Eduard Hacı okulları deyip özgertsek, men karşı kelmezsiz deyip oylayım. Eduard Efendi buna bik layıklı şahıs, hem elbette onun ismin мәңгіләштіру bulur deyip oylayım. Şuna göre de Eduard Hacı okulları deyip atasak, ул келесі yıllarda şulay bizning yerden bilen, bizning katnaşığı bilen, bütün Yatatar Kongresi'nin katnaşığı bilen barar deyip oylayım. Bizning endi butun Dünya Tatar Kongresi'nin yetakchisi mene şunday taqdimni aytdi ekan, endi ol kelajakda mene şu okullarimiz endi ol Eduard Hacı okulları deb
давам булсын дип, аның исемен шунага үзгәртүгә каршылыклар бармы, юкмы? Юк. Әлхамдулиллах. Шуның өчен инде менә бу бер тавыштан кабул ителгән, бу инде протокол белән алып барылачак иншалла. Киләсе укуларның инде исеме үзгә булыр инде Алла теләсә. Хәерле көн, хөрмәтле Ренат Зинурович, Сергей Вячеславович, Җәлил хәзрәт, Сәүбән хәзрәт, Ильяс хәзрәт, ерак җирне якын итеп килгән кунаклар, хәзрәт, имамнар, ректорлар һәм дини мәктәп укытучылары һәм монда катнашучылар. Добрый день, уважаемые гости сегодняшнего мероприятия. Мин сезне һәммәгезне дә Иске Кулатка җирендә ихлас күңелдән сәламлыйм. Бүген бездә узачак фәнни гамәли конференция Эдуард Хаҗи Әнвәр улы Ганиевның якты истәлегенә багышланган. Ул аңа лайык. Ул беренче бу укуларны башлап җибәрүче. Аның эшләгән эшләре бик байтак. Без аны бер кашында онытмабыз. Бездән риза булып тыныч ятсын. Бу конференция мәчет вәкилләрен, Иске Кулатка районының мәгариф, мәдәният учреждениялары җитәкчеләрен, ректорларны, бөтен дөнья татар конгрессы, татар автономиялары вәкилләрен, фермерлар һәм эшмәкәрләрне бер мәйданда җыйды. Кулатка җирендә узучы конференция мондый хезмәттәшлекне ныгытуга зур өлеш кертер, очрашу барышында әзерләнгән тәкъдимнәр уңышлы тормышка ашар дип ышанам. Барыгызга да нәтиҗәле эш, билгеләнгән планнарның һәм изге теләкләрнең тормышка ашуын телим. Безнең чараларда катнашуда вакытын тапканнары өчен барлык кунакларга зур рәхмәтемне белдерәм. Хөрмәтле азиз дин кардәшләрем, Адәм баласы әнисенең кырсагында булган вакытында 120 көнендә тәнгә ян бирелгән вакытта, шул вакытында тәкъдир билгеләнгән. Бәхете дә, гомере дә, ризыгы да һәммәсе билгеләнгән. Аллаһ Тәала билгели. Адәм баласы килә дөньяга, дөньяда яши, укый, истәгыйлем ала, кадр эшкә керә. Һәм кире вакыты килгәч, ничек кенә кая гына нәрсә булса да, Аллаһ Тәала китерә, шул урынына кая Аллаһ Тәала билгеләнгән, шул кешегә кая булыр өчен, кем булыр өчен. Һәммәбез дә хәзер монда утырганнарыбыз да, барыбыз да тәк, без әле 20 ел элек вакытларда яшәп уйламас идек, каждый без үзебезне монда утырганнар, шуның белән занимайтлы, шуның белән шөгыльләнермен дип. Шуны алып барырмын дип. Беребез дә белмәдек. Аллаһ Тәала белгән, һәммәсен дә безгә билгеләнгән. Һәм туганнар араларыбыздан авыр, монда да хәзер кая гына барсак та, что хәзер мәдрәсәдә булдык, бу кабинетка кердек, монда кергәч тә залга да авыр. Хәзер гына каяндыр шуннан, вот хәзер Эдуард Ханварич керә, хәзер шунда керә. 40 көне бүген туганнар. 40 көне. Киткәннәр дөньядан. Әлхәмдүлилләх. Нәсиб итте Аллаһ Тәала булырга, сезнең белән, сезнең исмегездән дә китеп тордык, хәбәре килгәч, Саратовта күмелә дигәч, 2 сәгатьтә китеп, барып сезнең исмегездән дә, барыгызның да исмегездән дә барып заттык. Ахыр юлга, кабер шәрифләрендә дә, куйганда да, төшергәндә дә анда идек. Җирләрен бергәндә һәммә сезнең истегездән. Шунардан да монда просто булганнар бар, бара алмады тегесе дип, барыгыз исмегездән дә бардык, туганнар заттык, күмдек, тапшырдык Аллаһ Тәаләгә. Шунардан хөрмәтле туганнарыбыз, кем икәнлеген мондук сценада булгандык, яндык булганда без утырган шунда ятыбызда Эдуард Ханварич мәрхүм әтәйдек. Без независим анардан. Әтәйдек, что анарга хак куймагыз дип, кем икәнлеген аңларбыз дип, без монда күп тәрәп әткәнебез бар, шул сценадан, шул трибунадан. Вакытлар килде шунда, уйламаган төштән. Әле дальше больше гына без таграк яши аңларбыз кем икәнлеген, нәрсә эшләгәннәрен. Сезнең өчен, халык өчен, үзенең ватандашлары өчен, милләт өчен, дин өчен тырышкан кеше. Әле вот элек кенә берничә көн генә безнең Тенәдә мөхтәсибәтскә собрание иде, малыкларда имамнарыбыз белән күрешкәндә яныбызда хәзрәтләр. Шунда без шул хәзрәт әтеп үткәрде, Сабан хәзрәтебез анда төрмәдә мәчет салырга тынгач, беренче икән, шунда кеше әтте 50 меңен беренче Эдуард Ханварич биргән булган шул мәчеткә. 50 меңен чыгарып биргән ул. Шунардан каягына хәзер нинди нәрсә генә тарихка төшермәсәң, монда күп нәрсәне күрсәтмәде. Әле күбесе всплывать только будет со временем генә. Әле кайсын әле белмәбез дә, ахирәттә генә белебез. Нәрсә булган эшләрдән. Шунардан бу авыр туганнарына,
дусларына, білген кішілеріне. Hem elhamdülillah bu anın kim ekenligini de Allah Teala bilgiledi bizge körsetti de. Cuma günün dünyadan küçüğü. Yırtına çıkıp karab, kıyaş küterele cuma günü şu vakitte halin açaray vakitte şu vakitte dünyadan cuma günü gittiği. Körsetti bizge bu dünyada varımızda da anlagan bilgen kişi cumada gitken kişi dereceli kişi Allah Teala karşısında. Mene Eduard Hacı unutmakta mısın? Şuşa dinimizni saqlar için bütün gücün koydu. Dini saqlar için elbette mescitler gerek, mescitlerinin gereğine tügül, normal işlevi gerek. Bu mene mescitlerini tüzüğüne tügül, anın şun itip işçenliğin təmin etu, anı kadrlar bilen təmin etu, anı materyal sığınların güdəru, şuşa millet hizmetimizge, dinimiz, milletimizge hizmet etsin için bütün gücün koydu. Bunu anlap işlerdi o. Mescid düzüşçüler köp, ama mescidinin geleceğin işçenliğin bayburcu. Hemen yanında Polat kokularına gitsek de her vakit birinci safta kimler oturaydı? İmamlar oturadır. Yaktabuz ve Tataristan'da da imamlarını diyetleriydi. Elbette Şeyh Mezani'nin sözü var. Şey verdiğinde yok ama dinini saklayayım elbette. Bilim de gerek, mescid de gerek ama şey verdiğinde yok dinini saklayıp birisi milli dil, birisi milli gırık, birisi milli giyim. Her millet özünün milli özünşerliğini saklar var diyor. Bana kadimçilerin de tüp prensibi eğer biz milli özünşerliklerimizi yoğaltsak biz millet olarak yukarı şağabız diyen. Bana tügerek uyum bulmasın. Bana para kısmında gelgende Sabantu meydanın harap gittik. Tügerek uyum bulmasın. Türlü milli giyimlerini kursattı bulmasın. Bana bu milli özünşerlikini saklar içinde Eduard Hacı ölüşkürtken kişi mügayın yoktur. Payver kişi bitsanlar jerviyu deyip güne karıyı. Ama o bana milli özünşerlikini saklav buluptur. O dinini saklav buluptur. Bu yoğaltı Kulak halkı şeklinde değil, bütün Tatar dünyası için zor yoğaltı. Biz bunu duyarız, ele alğa taba tağın da yaşarız. Bu yoğaltı bir başında koytar bularıq değil. Mene kalsa, mene bugün çıkış sonuçlarına da ettikler. Mene bunday kişiler 100 yılga, gasırga bir güne doğalardır. Bizim gasırga inandığı kişilerle etmezse, şundan da şun mağanasında Tatar canlı, dini kişi, milli canlı kişi Eduard Anvaroviç. Şundan da biz her vaktada hürmet bilen iske alabız. O gitti. O mengelikle gitti, koytmazqa gitti. Ama lakin onun işleri kaldı. Kişi gitti, ecri kala. Biz onu her vakta da şu izgi sıfatlar bilen, köp işlegen işleri bilen iske alırız Allah verse. Tatar milli hareketin üstürüge, dinimizni, tilimizni, medeniyetini saklava özünden zor ülüş kırtıp gitti. Başkalarga köplerge örnek bulup kaldı. Şundan da bu üskünde bizim mininde bütün Tatar dünyası için etmeyim, Ulyan ülkesinde Tatar boyları bir küp, onlar Urus beylemlerine yardım etmeye mümkünler, ama lakin Tatarga yok. Bizim Eduard Anvaroviç şulardan bir küpke ayrılıktıraydı. Şuna göre de biz onu Tatar dünyasında ak bay deyip yürüteydik. Tatarlarga yardım eteydi, dinge de hem milletke de yardım edip yaşadı. O her vakitte de şu kulat kokularında o dini turmuş bilen dünyavi turmuşunu paralel rəvişdə alıb baruğa yöneltken idiler. Şuna göre eligi kulat kokularında her vakitte da iki temaga da zor sileşüler bulaydı. Şuna göre biz her vakitte da şimdiden Eduard Anvaroviç'e rahmetli biz. Eduard Anvaroviç bilen biz 20 yıl nık dus. Min председатель исполкома болғанда 20 yıl. Eduard Anvaroviç benim заместитель болғаны. Бірге işledik, gimnaziyaga yardım ettik, avullarga yardım ettik. Mine siz bugün söz alıp barasınız, onun ismin nık ko'tarirga. Biz onun ismin indi Saratav ilkasında, Tatar gimnaziyasında 2 klasını 5 yıl tamamlasak indi onun ismin koyduk. Bizde mine balalar kire okurga, ul klasta, Eduard Anvaroviç yasagan klasta onlar okuylar. Ul bik kişi yaratkan kişi, ul dinni yaratkan kişi, kulturani, Tatar tilini yaratkan kişi. Ul gül eytedir, Tatar tilini unutu, ana atanı unutu. Ana atanı unutsan, ilini de unutasın. Şuna Tatar tilsiz kala Tatar tilini bilmese,
Tatar dinni bilmese ol nık Tatar bulmaydı yediri. Şuna ol meşitlerge yardım etti. Bizim Saratov ilkesinde de Kamil Alimiş bilen birge zor meşit düzdüler. Şuna ol mekteplerge yardım etti. Gül isine aladır. Okumayışı Tatar dilini bilmey. Okumayışı Tatar nık bilmey. Okumayışı Tatar bizneste alıp para almaz digeni. Bu temada elbette şaraplı tugul çünkü biz varımızda birige mine Eduard Hacı Ganiyev Niskalı 3. yılda hem anın başlap jibergen işlerin devam ettiği 3. yılda şuna göre mine Tatar mecenatları, Tatar iğaneşileri digen bu temanın kelip çıkığı da şaraplı tugul. Şundan da mine Eduard Hacı hakkında indi sözler etildi. İhlas şın köngülden etilgen sözler çünkü da koyandır Irak'tan, Kazan'dan, başka yerlerden kelip Eduard tabi durumda bir türlü öyle, bunda şığı ikinci türlü silah ol işte indi göz aldığına da kiletirgen ayber tügül. Şuna göre de biz anımla bir güzel yıllar işlegeç, şimdi ihlas köngülden anım Tatar ol indi zor tüge pafoslu sözler tügül, şimdi de Tatar halkın üstürüde, Tatarlarda dinni üstürüde, Tatar medeniyetin üstürüde tutkan rolün pek yaxşı anlayımız. Hemşinden de bu günde biz üzere aralaşkanda da o hakta aytayız. Eduard Anvarovich gibi şunday iğaneşiler, mecenatlar Tatarlarda bir yüzler olsa, belki bizning indi medeniyetimiz, bizim halkımız köpke alğa taba kitip bir köp problemalarını harita olgan bolar idi deyip. Şundan da ol iğaneşilik yardım ettu, ol yumartlık hem indi kin köngüllerin halimetigine tugul bit ol. Çünkü şundan da yumart bulup anda kimgedir yardım eterge mümkün, onda yardım eterge mümkün. Indi Eduard Anvarovich misalına kelgende, zanın indi şu yumartlılık indi alğa taban milletinin problemaların hal etüge yöneldirgenligin pek yaxşı anlayız. Tatar milleti oldunda durgan problemalarını tirentin anlap, biraz şuna öz ilişini kirtirge tırışı idi. Şundan da şunun için Eduard Anvarovich bizim için büyük mühim şahslarının birisi bulup tura. Hürmetli milletdaşlar, indi men öz isimimden de munda barlık aytgan sözlerge qo'shilib Eduard abini esga tushirib, aning ruhina şadlanıp yatığına, uruni cennette bo'lsin deb aytib ketasi kela. Albatta o'zimga da aning bu yerini ko'rsatganga o'zimning isimdan ming rahmatlar aytasi kelanlarga, ham endi aytirga kerak, bunda o'tirgan kishilar, ham endi bu rayonda tug'ib, o'sib, ishlab, endi bu bizning orada bo'lgan kishilarning de ruhlarına endi bir duo bo'lib boradi deb o'ylayman. Mana bu 19-o'qular endi Әлі келешекте де, әлі туған кішілерге де, мен ойлайм Кулатканың исімі, мына Эдуард абайның татар дүниясында Кулатканың исімін көтергенге, әлі біз келешекте де, сіз бигрәк те бұл ауылда тұрған кішілер мең рәхмәтле болырсыз. Чөнки һәрбір татар ауылында, һәрбір татар дүниясында, һәрбір ауылда тамырда кішілер бар, аларның тарихлары, шул кішілер, аларның тарихлары шул ауыл турында, анда яшәгән кеше турында бик зур мәгълүмат бирә. Шуңа күрә аның исемен бирү һәм киләчәктә дә менә сезнең аның белән горурланып яшәргә, сезнең зур дәрәҗәле булуыгызга без бик шат. Киләчәктә дә милләтебезгә, халкыбызга, динебезгә бергә эшләргә насыйп итсен инде. Бу укуларда без катнашыйк. Мин тагын бер тапкыр әйтәм, монда килеп тә һәм Болгар җирлегендә дә сезнең белән бергә менә шул укуларда булма мин бик шат. Бик зур рәхмәт. Безгә, безнең Мираж журналына Эдуард Әнвәр белән 3 елдан артык бер сәфәрдә булырга туры килде. Вафатына тикле. Ул безнең Нәбу Мираж журналын 100 дәнә 3 елдан артык алдырып килде. Шушы Иске Кулатка районына һәм уларны таратты якташларына, авылдашларына. Һәм ул безгә журналына алганда шарт куйды. Һәр санда диярлек сез Кулатка турында Аның авыллары һәм шәхесләре турында язмалар бирергә тиешсез диде. Һәм без аны булдырылган кадәр шулай эшләдек тә. Без Хөсни Яров ишан турында да, аннан соң Сәгыйть Сүнчәриләр, Кашап Патилар турында да
Муса авылы, Майсеевка авыллары, тагын Зинчаби авыллары, бик күп авыллар турында, шулай ук менә бу Россия герое Сүриядә һәлак булган безнең очучыбызның авылы тарихы турында да бик кызыклы язмалар бирдек һәм бирүебезне дәвам итәбез. Менә бу минем алдагы, мин 4 кенә журналны чыктым. Менә бу 4 журналда Эдуард Әнвәр улының чыгышлары бирелгән, фотолар, сурәтләре бирелгән. Анда сүз безнең динебез турында, телебез турында бара һәм әлбәттә Кулаткы турында да, аның кешеләре турында да. Без аның белән Кулаткыда очрашкан вакытта бик зур сөйләшү булды. Ул күбрәк ул сөйләде, ләкин без дә үзебезнең тәкъдимнәребезне әйттек. Ул әйтте, Сүнчәләй туган авылда, Сүнчәләй байның йорты бар хәзерге вакытта диде. Шуны музей итәргә исәп бар диде ул. Менә шунда без ана Казаннан килгән юлдашым Линар Габайдуллин белән тәкъдим иткән идек. Тукай һәм аның замандашлары дигән итеп булмас микән ул музейны дип. Ни өчен дигәндә, Тукайның янында 6 Кулатка кешесе була, даирәсе дә. Ана шул берсе Сәгыйть Сүнчәләй, икенчесе Кашап Патый һәм тагын Вафа Бахтияров турында да яздык без, Вафа Бахтияров һәм тагын башкалар. Менә шушындый бер музей кебек нәрсә булса, ул йортны яңартып, ул Кулатка өчендә бер дәрәҗә булыр иде, килгән кунакларны алып бару өчендә бер дәрәҗә булыр иде. Менә шундый тәкъдимдә әйткән идек без. Насип итсә, бәлки шулай килеп тә чыгар. Инде сүзем шул, ул меценат, иганәче электә булган безнең халкыбызда революция кадәр дә, революциядан соң да һәм менә чынлап та бүген Рафик әфәнде дөрес әйтте, бу 90-нчы елларда күренеп кенә алды безне беренче иганәче, шуннан соң алар байтак күренмәде, ләкин менә соңгы вакытларда мин бу иганәчеләр рәтендә Эдуард Әнвәр улы белән бер рәттән Доктурлла Нурислам улы Шафигуллинны да кертергән. Ул менә бу мәрҗәнине, аның кабрен яңартуда, Курсавиларның каберләрен яңартуда, аларның авылларында мемориал комплекслар ачуны, мәчетләрне яңартуда өлешендә бик зур өлешләр кертә. Һәм шундый шәхесләр күп булуын телим. Монда безнең Рәмис туган бик кызыклы фикер әйтте. Чынлап та Эдуард Әнвәр Хаҗи исемендәге бер бүләк булса, менә шушындый меценатларга бик күркәм эш булыр иде. Бу Үлем өлкәсендәге меценатларга да, әлбәттә Татарстандагы башка меценатларга да шушының безнең хөрмәтле кешебез Эдуард Әнвәр улының исемендәге бүләк бирсә, бик күркәм эш булыр иде. Рәхмәт. Эдуард Әнвәрович үзенең туган ягын яратучы, үз милләтен яратучы, кулпатлы шәхес иде. Ул бабаларыбыздан калган динебез, аның традицияларын алга алып баручы, инанучы шәхес иде. Без аны күбрәк барыбызда татар дөньясында эшмәкәр буларак белдек. Әмма ләкин ул фигыле белән, фикер йөртүше белән гуманитар кеше иде. Ул Совет чорында дин бетмәгән булса, тәгаен имам булыр иде. Имам кеше булыр иде. Шуңа күрә Эдуард Әнвәрович бүгенге көндә аның юклыгы нык сизелә. Ул татар эшмәкәрләре дөньясында да бик бәрәкәтле, үз фикере, үз өлеше белән кергән шәхес иде. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә бүген 40 елдык бу фикерләребез, монда килүебез аның рухына дуга булып барсын һәм насип етсен иде, киләчәктә дә аның рухы зурдан милләтебезгә хезмәт итүдә. Безнең инде бүгенге бу җыеныбыз ахырына килеп җиттек. Һәрбер шушында катнашучыларга Аллаһ Субхана ва Тааля рәхмәте булсын. Инде менә йомгаклар өчен
Ана гадәттә үз вакытында безнең Эдуард Хаҗи бик матур итеп шулай йомгаклый торган гадәте бар иде. Инде менә аның биредә гаиләсе дә хәләл җифете килде. Суфия ханым, Аллаһның рәхмәте булсын, шулай хөрмәтләп шушындый мәҗлескә ерактан килгәнегез өчен. Инде хәзер Ринат Зиннурович сезгә сүзне бирәбез. Biz bu çarаны оештыру турында ойлаганда, нәкъ менә шулай Кулатка халкы, төрле төбәкләрдәге милләттәшләребез, милләтпәрвәр шәхесләребез җыелыр дип өметләнгән идек. Нәкъ шулай булып чыкты. Рәхмәт сезгә менә шулай зурлап, куллап килгәнегез өчен. Эдуард Әнвәр турында бүген бик җылы сүзләр әйтелде. Һичшиксез аларның барысына да лаеклы шәхес иде. Иде дип сөйләү бик авыр барыбыз эчендә. Инде биредә утырган Суфия ханымның олы кайгысын без бөтен милләтебез белән уртаклашабыз. Эдуард Әнвәр милләтебез өчен бик зур шәхес буларак безнең күңелләребездә калды. Сезгә Ходай сабырлык бирсен. Бу чаралар әлбәттә дәвам итәчәк, чөнки Кулатка инде ул бер географик нокта гына түгел. Ул безнең милләтебезнең тарихтан килгән рухи тормышыбызны нәкъ татарча чагылдырган бер бик ихтирамга лаеклы урын. Без биредәге чараларның дәвам итәчәгенә ышандырабыз. Әлбәттә, биредә яңгыраган тәкъдимнәр Эдуард Әнвәр улының истәлеген мәңгеләштерү юлында без үзебездән кулдан килгәннәрне эшләячәкбез. Аның исеме әлбәттә татар дөньясында сакланачак, чөнки ул бөтен гомерен, бөтен барлыгын шушы милләтебезне саклауга багышлады. Казанда татар дөньясында булган иң мәртәбәле чараларда берсендә дә анардан башка узмады. Кайда гына узса да, ул Себердәме, Ирак көнчыгыштамы, Уралдамы, Идел буйларындамы, Мәскәүдәме, кайда гына оештырсак та, беренче чиратта Эдуард Әнвәр шушында булыр иде. Булу гына түгел, ул килеп анда утырып китү генә түгел, уларның эчендә кайный иде. Менә шуңа күрә дә әлбәттә аны югалту безнең барыбызның татар дөньясының зур югалтуы. Аның исеме татар дөньясында яшәргә тиеш. Мин бирегә сәхнәгә чакырыр идем Суфия ханым сезне, әгәр дә мөмкин булса, күтәрелегез. Үзенең чыгышында Җәлил хәзрәт бик үтемле итеп әйтте. Адәм баласын бу дөньяда шушындый эшләргә ике ризалык кирәк. Берсе әнисеннән, берсе хәләл җифетеннән дип. Менә инде бала чакта тәрбияләнгән Эдуард Әнвәр улы шушындый булып, әнисе тарафынан тәрбияләнгән булса, менә соңгы гомеренең төп өлешендә милләтебезгә хезмәт иткәндә, әлбәттә үзенең хәләл җифете Суфия Әмирханның, Суфия Әмирхан кызының ризалыгы белән башкарган дип уйлыйбыз.